Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Президент үз сүзен әйтте. Эшләгез сез иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакыт бик юмарт китерер җимеш. Юлламаны залда кемнәр тыңлай, кемнәрне президентка бастырырга туры килде. Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Математика татарча, фәлсәфә русча. Математический анализны татарча укыйбыз, алгебраны татарча укыйбыз. Полилингваль мәктәпләргә укытучыларны ничек әзерлиләр? Айзат Шаймарданов репортажында. Ни өчен маңгай тирен түгеп эшләгән акчаларын ала алмыйлар? Йөрәк пыртызыр яна. Камытамак районында агрофирма хезмәткәрләре алдында миллионлаган бурычлар җыелган. Аны кайчан түләячәкләр? Сәбәпләрен Руслан Хусындинов ачыкларга тырышты. Салават күперенә кадәр трамвай, Дәрвишләр бистәсенә метробус. Казанның мәркәзен Салават күперен бәйләү турында без уйлыйбыз. Киләсе 20 елда Казанның җәмәгать транспорты челтәрен нинди үзгәрешләр көтә? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Авырлыклардан курыкмыйча алга барырга, шунсыз без үзебезнең алга куйган олы бурычларны шиша алмаячакбыз. Бүген Татарстан президенты Дәүләт Советының яңа чакырылышына еллык юлламасы белән мөрәҗәгать итте. Көннең төп вакыйгасы Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында уза. Юлламаны залда 700-гә якын кеше тыңлый. Телевидение, радио һәм интернетта оештырылган трансляция аша Татарстан ишетә алды. Рөстәм Миннеханов республика үсешен нидә күрә? Залда булганнарның кайсысын һәм ни өчен аягүрә бастырга туры килде? Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Тотрыклы үсеш, икътисад һәм социаль өлкәдә уңай үзгәрешләр, зурдан-зур проектлар. Юлламаның башында ук Рөстәм Миннеханов республиканың үсеш күрсәткечләренә туктала һәм ал максатны билгели. Татарстан бер гасырлык юбилейга әзерләнә. ТАССРның 100 еллыгын федераль дәрәҗәдә билгеләп үтү турында Владимир Путинның указы бар. Без моның өчен рәхмәтле ди Рөстәм Миннеханов. Тиздән композитор Җәүдәт Фәйзинең, күрлекле татар язучысы һәм драматург Нақый Исәнбәтнең һәм татар профессиональ музыкасына нигез салучы Салих Сәйдәшевнең юбилейлары билгеләп үтеләчәк. Бу түгәрәк даталар бик ватандашлар иҗаты аша күп милләтле халкыбызның бай иҗади һәм рухи тормышын ачу мөмкинлеген бирә. Алда бөек җиңүнең 75 еллыгы. Особое внимание в объявленной стране Год памяти и славы следует уделить ныне здравствующим ветеранам. Живая память потомков – лучший памятник подвигу наших отцов и дедов. Киләсе елда тагын бер мөһим вакыйга. Россиядә халык санын алачаклар. Президент бу зур эш милләтләр составын түгел чагылдырырга тиеш ди. Республикада яшәүче халыкларның телен саклауга да игътибарны киметергә ярамый. Серьезной задачей остается создание во взаимодействии с федеральным центром оптимальных условий для сохранения и поддержки родных языков, народов и государственных языков Республики Татарстан. Важным проектом стала инициатива Ментимир Шаймиева по созданию сети полилингвальных образовательных комплексов. Моңарчы дин өлкәсендә алып барылган эштә үрнәк булып тора. Президент тагын бер мөһим датага игътибарны юнәлтә. 2022 елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тула. Бу датага багышланган тантаналы чараларны әзерли башларга кирәк. Әлеге вакыйга татар халкы үсешендә исламның Россиядә алдынгы диннәрнең берсе буларак формалаштыруында бик зур роль уйнады. Татарстанның хәзер күпләр уңышлы уздырылган халыкара чаралар аша таный. 2022 елда Казан йөзү ярышларын көтә. 25 елда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионаты. WorldSkills'ка төзелгән корылмалар республикага әле күп еллар хезмәт итәчәк. Ни генә эшләсәк тә, үзәктә кеше һәм аның ихтыяҗлары, ди президент. Важнейшим приоритетом работы органов власти является развитие человеческого капитала, повышение качества жизни населения. За сухими цифрами вложенных средств и построенных объектов стоят конкретные люди, семьи, чья жизнь изменилась в лучшую сторону. А это для нас самое главное. Безусловно, нам предстоит решить еще немало проблем.
Мы не останавливаемся на достигнутом. Сәламәтлек булмаса, бер нинди максатка ирешеп булмый. ФАП һәм сырхауханәләрдән стационарларга күчәләр, ерак авылларга күчмә сырхауханәләр китте. Иң мөһиме авыруны вакытында ачыклау. Подчеркну, диспансеризация должна быть качественной. Формализм здесь недопустим. Необходимо обеспечить четкое соблюдение единых стандартов. Гаилә кыйммәтләренә дә тукталды президент. Хатын-кыз һәр ир-ат өчен дөнья яме, гаиләнең терәге һәм якты чыганагы. Милләтне яшәтүче, саклаучы, үстерүче. Туган телебезне юкка гына ана теле дип әйтмиләр. Без барыбыз да бишек җырлары тыңлап үскән. Бу һәрчак шулай булсын иде. Тәрбиягә кимегән игътибарны да кайтарырга кирәк. К сожалению, здесь мы не дорабатываем. Особенно в части своевременного выявления детей, находящихся в социально опасном положении и трудной жизненной ситуации. Мәгарифнең үзендә белем бирүнең сыйфатын арттыру көн кадагыннан төшми. К сожалению, по-прежнему сохраняется значительный разрыв в качестве образования между отдельными территориями и школами. Кроме того, некоторые школы пытаются ограничивать возможность продолжения обучения в 10-11 классах. В реальности это стремление повысить свой рейтинг за счет исключения учащихся с невысокими оценками. Мы должны дать возможность всем желающим получить полное среднее образование. Социаль өлкәдәге уңышлар өчен тотырлык икътисад кирәк. Нефтчеләр кулачлы инвестиция проектларын тормышка ашыра, Таиф яңа предприятиеләр төзи, КАМАЗ 50 еллыгын җитештерү йөгәрен яңа дәрәҗәгә күтәреп каршылый. Казан авиация һәм вертолет заводлары, Горький исемендәге Серго берләшмәсе яңартыла. Айрым игътибар куркынычсызлыкка. Никакие доводы экономического, технического или иного плана не могут быть приняты во внимание, если они противоречат интересам обеспечения безопасности производственного персонала, населения и окружающей среды. Барлык зур проектлар шул исәптән каты көңгүрш калдыкларын яндыру заводы да экологик тикшерү узачак. Кече һәм урта бизнес мәсьәләләренә дә күз йоммыйлар. Мы и дальше будем принимать меры по созданию благоприятного климата для ведения бизнеса и снижения давления контрольно-надзорных органов. Татарстан өчен мөһим тармак авыл хуҗалыгы. Республика бүген илдә сөт, бәрәңге, ит, ашлык җитештерү буенча алда. Шул ук вакытта логистикага һәм продукцияны сатуга игътибарны көчәйтәсе бар. Үсәм дисәң, районнарга күршеләрдән үрнәк алырга кирәк. Президент чагыштырып күрсәтә. Новое хозяйство ОРСИС, Агро-Нижекамский район, которое работает менее года, уже производит 44 тонн молока в сутки. Это больше, чем весь Мензелинский район, где поголовье 2,5 раза больше. Быелгы юлламаның үзенчәлеге залга үрнәк алырлык кешеләрнең үзләрен чакыралар. Күп бал җыйган мәктәп укучылары, үз мәшгульләр, фермерлар һәм Волжскис җиңүчеләре. Аларга президент бастырып рәхмәт әйтә. Давайте мы им поаплодируем. Вот они. Наша гордость. Нәтиҗәне президент Тукай сүзләре белән ясый. Эшләгез сез иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакыт бик юмарт китерер җимеш. Әлбәттә, алда эшләребез күп. Бергәлә без һичшиксез барсында башкарып чыгачакбыз. Бер сәгатьлек юлламада президент барлык тармакларны кулачлап үсеш юлларын билгеләде, рухи кыйммәтләргә дә тукталды. Кайсы өлкәдә ниләр генә эшләнмәсен, буларның барсының да үзәгендә кеше булуына сызыклый Рөстәм Миңнеханов. Авылдамы, шәһәрдәме, кайда гына яшәмәсен, республиканың һәр кешесе уңай үзгәрешләрне үзендә тоярга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Президент юлламасы депутатлар гына түгел, хөкүмәт әгъзалары, район шәһәр башлыклары, оешма җитәкчеләре өчен алдынгы эшчәнлеккә нигез булып тора. Юлламадан кайсы тармак вәкиле нинди яңалык ишеткән, үзләреннән кызыксындык. Иң мөһиме шул, республика үсеш юлында, халык арасы тыныч, менә бердәм, бергәләп киләчәк елның бурычларын әйтеп китте. Бу юлламаның бик мөһим, бик кирәклеге, чөнки менә анда президентыбызның әйтелгән президентыбызның барлык бурычлары безнең бюджетыбызда каралачак дип саныйм. Рөстәм Нургалиевның башка юлламаларын чагыштырганда, бу юллама санын төгәлрәк, проблемаларны кую һәм аның юлларын күрсәтү. Һәм өченчесе әйтер идем, аның пропорция булуы. Бүтән яклап. Бүгенге көндә бик актуаль, кайнар мәсьәлә дип әйтергә дә
ярыйдыр инде игътибарлы булырга, телне саклау мәсьәләсендә дә аллегория форматында тәкъдим итте. Менә без барыбыз да Бишектә тәрбияләнгән, менә ана телендә киләчәк буыннарга да сөйләшер язсын дигән фикер яңгырады. Важно то, что президент отметил. Президент үз юлламасында КАМАЗ заводын билгеләп үтүе шады. Ул илебезнең йөзек кашы КАМАЗ Чаллының республиканың социаль-икътисади үсешен күтәрде. Ул киләчәккә шаныч белән карый. Димәк, шәһәрнең дә үсеше бар дигән сүз. Совершенно конкретное послание. Бу төгәл юллама иде. Президент безнең ишегалды программасын тормышка ашыру турында сөйләде. Бу зур проект һәм республикада яшәүче һәркемгә кагылачак. Залда күп кенә үсешкә һәм җиңүгә ирешкән кешеләр булды. Волскил җиңүчеләре, предпринимательләр, авыл хуҗалыкта эшләгән династиялар. Менә монысы бик кызык булды, чөнки президент юлламасы шул аның төп фикере. Менә карагыз. Бу кешеләр үзләре үсешкә җитешеп, без аларга булышырга кирәк. Безнең бөтен дәүләт системасы менә шундый кешеләрне табып, аларга булышып, аларны үстереп, аларның тормышларын яхшырту. Менә төп мәсьәлә. Мәскәү белән ышанычлы мөнәсәбәтләр ТССРның 100 еллыгы һәм этник чынбарлык Рөстәм Миңнеханов үзенең еллык юлламасында тагын нәрсәләр турында сөйләде. Реальное время интернет басмасыннан да укыгыз. Президент юлламасыннан соң Дәүләт Советында 3нче утырыш узды. Сессиянең көн кадагында 22 мәсьәлә, анда хөкүмәт җитәкчелегендәге үзгәреш расланды, бюджетка да акча өстәлде. Җирле үзидарәләр турындагы канун проекты президентның кырыс тәнкыйтенә эләкте. Тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Хочу поблагодарить Рустама Нургалиевича за ежегодное послание. Юллама өчен президентка рәхмәт әйтеп, Фәрит Мөхәммәтшин утырышны ачты. Депутатларны Татмедиа Республика агентлыгының яңа җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев белән таныштырдылар. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җәббаровны премьер-министр урынбасары итеп билгеләделәр. Аннан депутатлар эш планы белән кызыксынды. Ваша программа в 2-3 словах, если можно. Программы на сегодняшний день, они как бы сформированы. Барлык республика программаларда саклана, финансларда шул килеш кала. Әлеге утырышта элемтә һәм мәгълүматлаштыру министрлыгының исеме үзгәртелде. Хәзер ул дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министрлыгы булачак. Ә парламентка чыгарылган федераль канун проекты залда зур бәхәс уятты. Ул авыл советларын кыскартып, җирлекләрдәге барлык хакимиятне районда гына калдыру турында. Где у нас такое есть? Это есть в регионах Российской Федерации. Где у нас это есть? Это начало, узаконенное начало развала муниципальных образований. Как вы можете вносить такие вещи, значит, без обсуждения? Бу мәсьәләне кичектереп бюджетка күчтеләр. Казна кереме 13 миллиардка арткан. Финансларны сәламәтлек саклау, авыл хуҗалыгы, мәдәният, урта һәм кече бизнеска юнәлтәчәкләр. Денег хватит на онкологические больницы, которые в конце года, что-то у нас деньги часто заканчиваются. Это 4,3 миллиарда рублей. 4 миллион сум акча каралган. Узган елга караганда финанслау 2 тапкыр күбрәк. Татарстан Республикасы законнары проектлары тәкъдим ителә. Белем бирүдәге нормативлар турында канун проекты бары тик татарча гына тәкъдим ителде. Аны күпләр тыңламады дип Фәрит Мөхәммәтшин депутатларны шелтәләп алды. Русскоязычные депутаты даже по-татарски не слушали. Татарча бик акча белмәм, энергия тырышам. Кен булмаса русча сөйләшәк. Спасибо. Бүгенге сессия бернинди тәнәфесләрсез 2 сәгать ярымга сузылды. Депутатлар Татарстанның дәүләт бүләкләре турында канунга үзгәрешләр кертте. Киләсе елга ТССРның 100 еллыгына атап махсус медаль чыгарылачак. Аңа ия булучылар пенсиягә чыккач махсус ташламаларга лаек булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда быел полилингваль укытучылар әзерли башладылар. Алар Минтимир Шәймиев тәкъдим иткән мәктәпләрдә 3 телдә белем бирә алачак. КФУ быел билингваль юнәлештә генә 142 студент кабул иткән. Тулырак Вайзар Шаймарданов. X модуль эчендәге аңлатма 0 кыйммәтен алырга мөмкин. Элементар математика дәресе ул бары тик татарча гына бара. КФУның билингваль укытучыларын шулай әзерлиләр. Моңа кадәр кайберләре математиканы мәктәптә урысча укыган булса, ләкин тиз ияләшкәннәр. Минем өчен гуманитар фәннәр авыррак. Математика фәне җиңел. Безнең районда татарча укыту бик артарак кала инде. Һәм именно менә математика һәм информатика укытучылары азрак җитмәй безгә. Шуңа мин бу фәнне сөйләргә булдым. Инде 5 елдан алар мәктәпләрдә математика белән информатиканы 2 телдә укытачак. Шул исәптән Минтимир Шәймиев тәкъдиме белән төзелүче берничә телле мәктәпнең билингваль өлешендә белем бирә алачаклар. Математический анализны татарча укыйбыз, алгебраны татарча укыйбыз. Бөтен математика фәннәрен татарча укыйбыз инде. 2
Телдә дә терминология белән таныштырырга, ике телдә дә дәресләрне алып барырга. Менә төп авырлык шушы. КФУда быел татар теле буенча 79 студент кабул ителгән. Билингваль юнәлештә 142 кеше укый. Алар математика, физика, тарих, җәмгыять белеме, музыканы ике телдә өйрәнә. Профильле институтлардан укытучылар килеп укыта. Мәсәлән, математика, информатика юнәлешенә безнең бөтен укытучылар төгәл предметларны, математика юнәлешендәге предметларны математика институтыннан килеп укыталар. Һәм нигездәләр барса, татарча да беләләр укытучылар. Бер нинди проблемалар да юк, чөнки без инде 20 елдан артык татарча укытабыз. Безнең бөтен махсус әсбапларда әзер. Ментимер Шәймиев башлангычы белән төзелүче полилингваль мәктәпләр өчен беренче тапкыр башлангыч сыйныф укытучыларын да әзерли башлаганнар. Киләсе елдан алар фәннәрне инглиз телендә укыячак. Математиканы инглиз телендә укыту, тарихны инглиз телендә укыту, башлангыч сыйныфлар өчен инглиз телендә укыта алырлык белгечләр әзерләү күз алдында тотыла. Хәзер Татарстанда 3 телле 6 мәктәп төзелә. Казан, Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Әлмәттә. Беренчесе киләсе елда ачылырга тиеш. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов. Яңа Гасыр каналы. 5 ай хезмәт хакыннан башка яшибез. Кама Тамагы районының Камская хуҗалыгы хезмәткәрләре шундый хәлдә кала. Хәер, алар эшләгән оешма әле июньдә генә Тиньковская дип аталган була. 3 ай дигәндә бурычы 10 миллион сумга җитә. Халык җәен яңа җитәкчелек килүдә акча мәсьәләсен хәл итмәде ди. Бүген монда эшләүчеләр эшкә чыкмау турында гариза да язды. Районнан Руслан Хөснетдинов. На работу не входим, вы нас рассчитываете. Камская агрофирмасы хезмәткәрләре бу сыер савучылар, механизаторлар, бозау караучылар. Фермада кайный сурынга алар моңзары белән бүлешә. 5 ай акча алганнары юк икән. Йөрәк яның пыртызыр яна. Көнетенә эшләдек, эшләп йөрисең басуда. Транспорт налогын түләп куйдым 17 мең. Хөрмәткә бирдем үземне. Әле мин эшләгәнемне алмасам да. Прокуратура занимаетсызлар. Эш шунда ки, июньгә кадәр алар эшләгән оешма Тиньковский дип атала. Монда акчаны апрельдән түләми башладылар ди халык. 3 ай көтәләр. Тик җәй башында агрофирманың исеме дә, җитәкчелеге дә алышына. Яңа хуҗа да хезмәт хакын июль-август өчен түләмәде диләр эшләүчеләр. Бүген 40 хезмәткәр яңа җитәкчегә хат язды. Гаризага алар хезмәт хакын бирмичә эшкә чыкмыйбыз дип имза куя. Җитәкче һәм аның кул астында эшләүчеләр арасындагы сөйләшү генә барып чыкмый. Вы же сами крадете солярку. Я вас лично поймал, вы украли 20 литров солярки. И так каждый раз. Какой пустой? Да вы что мне говорите? Ни өчен агрофирма директоры июль-август өчен эшчеләргә акча бирми, ул аны гади аңлата. Булган кергән акчалар вич китте күбесе запчастька и соляркага. Солярка топливога бик күп китә, потому что расстояния большие, населенный пунктлар бер-берсеннән җирак. Июль айы өчен акчаның берилешен кайберәүләр алган икән, калганын бүген бирергә тиеш булалар. Бу чыннан да шулаймы? Без Красновидово авылына килгән бухгалтер янына юл тоттык, тик акча бирүче булмады. Алар ни сәбәпледер тизлекне арттырып, 40-га таба китеп барды. Яңадан директор янына кайтырга туры килә. От меня сейчас что надо сделать? Скажите, мы раздаем сегодня зарплату. Вы не верите, что мы раздаем? Да, я не верю. Поедете сюда, едете, вопросов нет, конечно, раздаем. Бу юлы инде халык янына җитәкче белән бергә барабыз. Вот мой оклад. Сейчас рады хоть? Конечно. Камский агрофирмасындагы хәлне без алга табада күзәтеп барачакбыз. Әмма апрель, май, июнь өчен түләмәгән Тиньковский хуҗалыгы өчен хәзер прокуратура белән тикшерү комитеты өйрәнә. С начала года были на этом предприятии. Тиньковская агрофирмасында ел башында ук проблемалар бар иде. Хәзер 118 хезмәткәргә агрофирманың 10 миллион сумнан артык бурычы бар. Бу уңайдан җинаять эше ачылды. Акча кая киткән соң, без әлеге эш барышын күзәтеп торачакбыз. Кама Тамагы районыннан Руслан Хөснетдинов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сезнең дә борчыган проблемалар булса, без хәбәрләрне WhatsApp номеры аша да кабул итәбез. 898 74 20 0101 телефоны буенча мөрәҗәгать итегез. Хәбәрләрегезне язып, фото һәм видео язма рәвешендә тәүлек дәвамында җибәргә була. Тагын 1-2 елдан Казанда метробуслар йөри башлаячак. Башкаланың генераль планы буенча шәһәр эчендә буҗралы тимер юл ясау нияте бар. Ә менә Салават күперенә электричка түгел, трамвай җибәрәчәкләр. Киләсе 20 елда юл транспорт челтәрен тагын нинди үзгәреш көтүе хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Киләсе 20 елда Казанда халык саны 1,5 миллионга җитәр дип фаразлыйлар. Шул ук вакытта машиналар да артачак. Хәзер 3 кешегә бер автомобиль туры килсә, киләчәктә бу күрсәткеч 2 кешегә бер булырга мөмкин.
Бүкілер хасыл булмасын өчен юл транспорт шелтәрен киңәйтү шарт. 2040 елга кадәр шәһәрдә 356 километр яңа юл салырга җыеналар. Әйтик, киләчәктә М7 трассасына Вознесение трактыннан чыгып булачак. Ул Әмәт магистрален Бохара урамы аша Минская һәм Зәкиев урамнары белән тоташтырыр дип көтелә. Бүкеләрдән котылыр өчен шәһәр içендә тимер юл пычрасы ясарга да ният бар. Начиная от Аракчино. Аракчинодан башлап Бишбалта бистәсе, Казан тимер юл вокзалы, Вахитов, новаторлар станцияләре аша Казан 2 станциясенә чыгу планлаштырыла. Әлеге проект Мәскәүдәге үзәк бөҗрә үрнәгендә ясала. 5-нче трамвайны да бөҗрә буенча хәрәкәт иттерергә исәплиләр. Моннан тыш Салават күперенә дә трамвай җибәрәләр. Гади генә түгел, тиз йөрүчлесен. Казанның мәркәзен Салават күпере белән бәйләү турында без уйлыйбыз. Шу генпланда да шу фикерләребезне беренче чиратка керттек. Горьк шоссесындагы бөкеләрдән котылыр өчен аңа алмаш юл салырга ниятлиләр. Метро төзүше дә дәвам иттереләчәк. Хәзер Таттор проект институты метроның икенче чиратын проектлау белән мәшгуль. Беренче өлеш 4 станцияны кулачлый. Булар Фучик, ТССРның 100 еллыгы 10-нчы микрорайон һәм Сахаров урамы тирәсендә. Икенче линиядә барлыгы 10 станция булачак. Бу 20 чакрым дигән сүз. Әмма метро төзү бик чыгымлы диләр, шуңа да яңа станцияләрнең кайчан ачылачагы билгесез. Әлегә метробуста йөрергә туры килер. Ул сәгатенә 8000 пассажирны ташый алачак имеш. Яңа транспорт өчен махсус полоса булдыру күздә тотыла. Аның уңайлыкларын казанлылар инде бик тиздән бәяли алачак. Рәмзилә Гафиятуллина, Адель Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның иң оста инженерлары Казанга җыелды. IT паркта ел инженеры ярышының икенче өлеше башланды. Шушы 2 көндә техник белгечләр Россиянең инженерия тармагындагы иң оста белгечләре белән аралашачак. Үз проектларын тәкъдим итәләр. Моннан тыш бүген былтыргы конкурс җиңүчеләрен дә тәбрикләделәр. Ел инженеры ярышы Рөстәм Миннеханов ярдәме белән оештырыла. Ул эшче һөнәрләрне популярлаштыру һәм инженер хезмәтенә кызыксыну уяту максатыннан оештырылган. Ошаталар, җыештыралар, күңелләрен дә күтәрәләр. Татарстанда өлкәннәрне һәм мөмкинлеге чикле кешеләрне озак вакыт дәвамында карау буенча пилот проекты башланды. Ул республиканың 6 районында һәм Чаллыда эшли. Бу проект инде мөмкинлекләр бирә һәм бушлай хезмәт көннәргә каралган. Чулпан Касыймов белеште. Хәлләрегез ничек? Хәлләрем дә ярый. Гүзәл Бәдретдинова социаль хезмәткәр булып ярты ел гына эшләсә дә, аның нечкәлекләрен белә. Башта махсус курсларда укый. Аның тәрбиясендә хәзер 6 кеше. Шуларның берсе 95 яшьлек Мәйсәвәр Тимергалиева. Мин әбигә киләм 2 сәгатькә. График буенча мин аны ашатам, юындырам, сөйләшәмен. Ашатың килмиме диләр. Тонмыйсыңмы диләр. Гель сораттыралар, Аллаһның биргәненә шөкер. Когда генеральная уборка, это все вытаскиваем. Мария Масиеваның эш тәҗрибәсе 14 ел. Бүген ул график буенча Владимир Мәдияровта. Ират урын өстенә ята. Малай шәһәрдә яши, көн саен килеп йөри алмый. Я очень доволен. Мин кызларның хезмәтеннән бик канәгать, алар килүгә кәеф күтәрелә. Сөйләшәләр, өйдә бар эшне эшләп китәләр. В мои обязанности входит. Мин азык-төлек алып кайтам, идән юам, төшенкелеккә бирелмәсен өчен төрле темаларга сөйләшәбез. Биектау районында 269 кеше ярдәмгә мохтаҗ. Аларны 51 социаль хезмәткәр карый. Тәрбиядә булган кешеләр аларга үзләрен караган өчен акча түли. Хәзер демография илкүләм проекты буенча түләүнең бер өлешен дәүләт каплаячак. Кешенең яшәү айлык кереме яшәү 1,5 яшәү минимумына кимерә икән, ул кеше бу көндә хезмәтне бушлай ала. Шулай бушлай хезмәтне ала безнең хезмәт ветераннары. Айлык керем минус 1,5 яшәү минимумы, менә шул калган сумманы кеше 50% артык түләргә тиеш түгел. Туганнарын карарга теләк белдергән кешеләрне махсус курсларда укыталар. Әлеге курсларда күбрәк практикага игътибар бирелә. Ничек итеп авыру яисә улы кешенең дөрес итеп чәчен юарга, дөрес итеп утыртырга, моның өчен барлык җиһазлар да бар. Сез уңаеннан әлеге җиһазларны прокатка алу мөмкинлеге дә каралган. Хәзер бу проект Чаллы белән 6 районда кертелә. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Эх, егетләр, белмисез сез баш рольләрне уйнауның тәмен. Камал театры артистлары яңа сезон ачылышын көтә. Тамашачыны сагынуларын алар кызыклы роликта җиткерде. Аралашу урыны Казан арты урман аланы. Образлары Зәңгәр шәл спектакленнән. Нәкъ шушы тоналган әсәр белән 114нче сезон ачылачак. Камаллар 4 октябрь көнне сәхнәне дер селкетергә шанды. Егетләр! Булды гына бу! Репертуар чыккан! 4 октябрьдә сезон ачыла. Ниһаять, бу көн якынлаша.
Шаулы стадионында бүгін КамАЗ һәм Спартак футбол командалары көч сынашты. Матч 1-2 исәбе белән кунаклар файдасына тамамланды. Әлеге уен Россия Кубогының 16-дан 1 финалы кысаларында узды. Җанатарлар өчен бу очрашу тарихи яктан да әһәмиятле. Мәскәү клубының автошәһәргә 20 ел килгәне булмаган. Спартак клубына рухи көч биреп торырга 1000 фанатта килгән. КамАЗ өчен шауллардан тыш Әлмәт, Бөгелмә вәкилләре дә җаната. Тамашачылар саны 10 меңгә якын иде. Сегодняшний матч победит сильнейший. Болеть будем за наших по-любому. КамАЗ, конечно, уважаемый соперник, но я думаю, Спартака вообще вариантов побеждать только побеждать. Мы приехали, чтобы победить! Чтобы победить! Чтобы победить! Шуның белән безнең чыгарылыш тәмам. Хәзер Яңа гасыр каналында Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Дәүләт Советына җиткергән еллык юлламасы кабатлап күрсәтеләчәк. Мин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Гүзәл Уразова, Ильдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 4 октябрь Ижевск, 5 Пермь, 6 Екатеринбург, 7 Челябе, 8 Төмән, 9 Тобольск, 10 Нижневартовск, 11 Нефтьюганск, 12 Ноябрьск, 15 Сургут, 16 Нягань. Ихтибар. Фармленд даруханәләрендә 10% феноменаль кэшбэк. Ташламалар саклана. Кил, сатып ал. Фармленд белән экономиялә. Болгар радиосы тәкъдим итә. 26 октябрь. Казан. Пирамида. Үткәннәр сагындыра. Лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Күзләр». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Поставь теплицу осенью, собери урожай ранней весной. Теплицы от 11 900. Центр «Новатор» и на Родине 33А, корпус 4. 225 35 60. Спешите видеть в Казанском цирке с 20 сентября и только до 13 октября программа «Цирковой калейдоскоп». Хочешь «Ладу» в кредит? Пожалуй, лучшие кредиты в автоцентре «Парус». Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне Ганәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267 166. Казан Восстание урамы 23 йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча киләсе тәүлектә Татарстанда болытлы һава, барлык районнарда яңгыр явачак, җил төньяктан уртача тизлектә. Температура көндез. Көньяк көнчыгышта, Бөгелмә Баулазна кайдам 6 градус җылы. Яршалы Тубан Камала бугада 7 градус. Төньяк районнарда 6 градус җылылык. Төньяк көнбатышта, Арча, Кукмара, Балтачта шулай 6 градус. Буа Булгар Чүпрәледә 7 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадов Чермешан халкын 6 градус җылы көтә. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциясының кирәге калмый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологиялар кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бу сер кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр төбедә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Здравствуйте. Вы позвонили в банк Нейва. Ваш звонок очень важен для нас. Но важнее то, что мы ценим живое общение со своими клиентами. А по нашим картам честный кэшбэк с понятными условиями и выплаты живыми деньгами. А еще у нас очень хорошие курсы обмена валюты. Заходите, будем рады. Банк Нейва. Люди
Навстречу людям. Һава торышының иганәчесе җанлы аралашуны хуплаучы Neva банкы. Сез безгә, без сезгә дебет карт салып, аңлаешлы шартлар һәм 5% акча белән гадел кэшбэкка ия бул. Башкалабызда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, җил төньяктан уртача тизлектә. Температура көндез 7 градуска кадәр җылы, атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.